Ибрахим тақва кіші була. Аллах аны мүбәрәк қылырға, нәсіл варисларын диңгіз ярындағы құм бүртүкләре, күктәге йолдызлар санынча ишәйтергә вәгъдә бирә. Аллаһ Ибрахимның ни кадәр тыңлаучан булуын сынап карар өчен улын курбан итеп китерергә куша. Ибрахим Аллаһ Тәгаләгә ышана, аның сүзен тыңлый. Әмма Ибрахим угылын суяр өчен дип пычаклы кулын күтәргәч, Алланың фәрештәсе аны туктата. Ул Ибрахимның Алла сүзенә буйсынырга әзер икәнен күрә. Шунда Ибрахим әрәмәлектә мөгезе эләгеп шәбәләнгән бер сарык тәкәсен күрә. Һәм аны улы урынына Аллаһ Тәгаләгә курбан итеп чала. Шуның белән Аллаһ Ибрахимга гөнаһларны каплау өчен бәрән курбан ителергә тиешлеген, ләкин моның вакытлыча Аллаһ Тәгалә үзе соңгы курбанны китергәнчегә кадәр генә булырга тиешлеген күрсәтә. Гөнаһ кешене бийек Алладан айырды, ләкин бу соңгы һәм камил курбан Аллаһ белән кеше арасындагы мөнәсәбәтләрне тургызачак. Изге китап бүтән дөньяның гөнаһлары өчен соңгы курбан булып килергә тиешле зат турында сөйли. Кайберәүләр ул кешене Мәсих, дөньяны Аллаһ белән мәңгегә килештерүче зат дип атыйлар. Ибрахимның угылы урынына курбан итеп китерелгән бәрән кебек үк, ул затта кешеләр кичерелсен өчен алар урынына курбан итеп китерелә. Мәсихнең килергә тиешлеген пәйгамбәрләр йөзләгән еллар алдан әйтәләр. Ишагия пәйгамбәр Мәсихнең тууы мөгъҗиза булачагын пәйгамбәрлек итә. Гыйфәтле кыз авырга узып угыл табачак, һәм аны рухи мәгънәдә Алла улы дип атаячаклар дигән Ишагия. Михей пәйгамбәр Мәсихнең Вифлеемда туачагын алдан күреп әйтә. Зәкәрия пәйгамбәр Мәсихнең Иерусалимга ишәккә атланып керәчәген һәм шәкерте Яһудның Мәсихка хыянат итеп, аны сатачагын пәйгамбәрлек итә. Ишагия пәйгамбәр Мәсих турында пәйгамбәрлек итеп, Аллаһ Тәгаләнең сайланганы ярлыларга сөйүнечле хәбәр китерәчәк, йөрәкләре сызлаган кешеләрне дәвалаячак, әсирләргә азатлык бирәчәк, аңа ышанганнарга коткарылу вакыты җиткәнне игълан итәчәк ди. Кем булган ул Мәсих? Беренче гасырда Гайса исемле пәйгамбәр яшәгән. Кайберәүләр ул борынгы пәйгамбәрләр әйтеп калдырган зат булган диләр. Бу чынлап та шулаймы? Мәсих турында пәйгамбәрләр алдан күреп әйткән билгеләр үтәлгәнме Гайсаның тормышында? Гайса ул пәйгамбәр генә булганмы? Сез бу фильмда аның изге китапта язылган шахид хикәяләренә нигезләнгән тормыш тарихын күрерсез. Гайса ролен актер уйный. Актер моңа лайык булмаса да, бу фильм без Гайсаның тормышын яхшырак аңлап, үзебезгә тиешле нәтиҗәләрне ясый алу өчен эшләнде. Изге китапта язылганча, Гайса Мәсих туганчы күп еллар элек үк Ишагия пәйгамбәр алдан әйткән. Гыйфәтле кыз карнына бала кабул итәчәк һәм ир бала табачак.
Сезнең игътибарга тәкъдим ителгән вакыйгаларның барышы тулысынча Инҗилдән алынган. Яһуд илендә бөек Херод патшалык иткәндә, Насарада яшәгән Мәрьям исемле гыйффәтле кыз янына Аллаһ Тәгалә Җабраил фәрештәне җибәргән. Курыкма, Мәрьям. Аллаһы сиңа мәрхәмәт күрсәтте. Авырга узарсың һәм ир бала табарсың. Аңа Гайса дигән исем кушарсың. Ничек шулай була ала? Мин бит әле кыз бала. Сиңа изге рух иңәр һәм Аллаһы Тәгаләнең кодрәте төшәр. Шуңа күрә ул бала изге булыр һәм Алла улы дип аталар. Шуннан Мәрьям өлкән яшендә балага узган Элисабет янына китте. Элисабет! Мәрьям! Сеңлем минем! Син иң мөбарәк хатын кыз. Балаң да фатихалы. Синең тавышың ишетелүгә карнымдагы балам тибенеп куйды. Җаным Раббыны олылый. Рухым коткаручы Алламны уйлап шатлана. Мине барлык буыннар бәхетле дип атарлар. Насара халкы, тыңлагыз! Август Кайсар тарафыннан Рим империясендәге бар кешеләрне исемлеккә теркәргә дигән буйрык бирелде. Һәр кеше ата-бабалары туган урынга барып теркәлергә тиеш. Шуннан Мәрьям ярешелгән кеше Йосыф белән исемлеккә теркәлү өчен Яһудидәге Бәйтлехем шәһәренә килде. Мәрьям авырлы иде. Кунакханәләрдә урын булмаганга күрә алар гади бер абзарга урнаштылар. Ул якларда сарык көтеп йөргән көтүчеләр бар иде. Төнне алар каршына изге фәрештә инде, һәм алар булган урын Алланың даныннан балкып китте. Бүген Давыд шәһәрендә коткаручы туды. Ул Мәсих, Раббы. Яңа туган баланы күрер өчен көтүчеләр шунда ашыктылар. Һәм коткаручының тууы турындагы хәерле хәбәрне беренче булып алар тараттылар. Канун буенча 8нче көнне баланы сөннәткә утырттылар һәм аңа Гайса дигән исем куштылар. Раббы алдына китерү өчен Гайсаны Иерусалимга алып килделәр. Анда аларга Шимон атлы карт очрады. Ул тәкъва кеше иде. Изге рухтан ул Мәсихне күрмичә үлмәячәксең дигән вәгъдә алган булган. Хәзер инде Раббым биргән вәгъдәң буенча кулыңны иминлек белән җибәрәсең. Инде менә коткаручыны күрдем. Аны Алла үзе сайлаган. Эмин булыгыз, балалар.